Ладно, давай без стула. Хайырлы күн, Ради Фаритович. Біз дөйім язмыш кошуы буенча бердәшкән Башкортостан Республикасының күп милләтле халкы Куштау тауының республика һәм дөньяви кимәлдәге геологик, минералогик, био, экологик һәм тарихи мәдәни әһәмиятен якларга батучылар 16 августта Куштау итәгендә республика башлыгы Ради Хәбиров белән булган очрашудан һуң дөйем уртак фикергә килеп, ошондай талаптар билгеләйбез. Куштауды яклаучыларның манифесты. Куштауга республика әһәмиятендәге айрылса хакланган табигать биләмәһе һәм милли парк дигән статус бирү. Ошуга кагылышлы норматив хукукый актларны 10 көн эчендә кабул итергә. Тиз аралы һәм кисектермәстән Куштауды яклаучыларны азат итү. Уларны киләсәктә эзәрлекләмәүгә гарантия бирү, Куштауды эшкәртүгә һәм агас кыркуга бирелгән бөтә рөхсәт кагыдарын, лицензия һәм норматив хукукый актларны гамәлдән чыгару. Ишембай хакимияте башлыгы Азамат Абдрахмановның, Вершина шәхси хак агентлыгының, хукук хаклау органнары хезмәткәрләренең, Сода, Башкорт Сода компания хезмәткәрләренең һәм башка шәхеслек ачыкланмаган адәмнәрнең вахшилегенә, уларның Куштауды яклаучыларны тукмауына һәм кәмһетүенә, лагерга һөҗүм итү буенча эш башлау һәм яуаплылыкка тарттыру. Куштауга айрылса хакланган табигать биләмәһе дигән статус бирү буенча уның геологик, минералогик, биоэкологик, тарихи мәдәни әһәмиятен өйрәнү буенча халыкара фәнни гамәли конференция узгару, уны 30 көн эчендә оештыру.